Инде менә укучы буларак, лектор буларак, китапханәче буларак анда белем ала. Үлгәч, аны, естественно, инде Татар Маяковский урынына язучы дип билгеләнгән иде. Һәм аны үстерә башладылар. Шуның өчен монда гражданнар сугышы һәлак булган кешеләрнең аллеясын, менә язучылар аллеясын монда туплый башладылар. Бу бит мин әйтәм, һәйкәл, үзе һәйкәл. Токташка булган хөрмәт. Җәйләр җитә инде. Ул каеннар яшел яфракларга төренде. Алар кайгы белми, мәңге шатлар. Тик әниең шашты, сүренде.